أشهد أن لا إله إلا الله. Бүгінгі күнде районыбызда 13 мәсет түзілген. Аларның 11 алар асык, алар эшлей. Менә 2 мәсеттә безнең юк, моллалары юк, мәдәришләре юк. Шуңа тырыштырабыз инде, аларга да табырбыз. Но бүген менә Сүрбай авылында яңа мәсет астык. Бу күптән көткән бу мәсетне. Нуриман хәзрәт аны тырышып 3 ел төзеде, үз көсе белән төзеде, тырышты. Әйтәсем килә, безнең районыбызда андый мәсетләр күбрәк булсын, потому что мәсетләр алар авылга иман нурын кертә, алар рух. Шуңа тырышабыз инде безнең мәсетләрне поддерживаем, ничек булса да. Алдагы көндә тырышабыз инде, андый мәсетләрне күбрәк асырга тырышабыз. Без хәлдән килгәнчә без аларны тырыштырабыз, булышырга андый уйлар бар, фикерләр бар. Мәдрәсә асырга безнең йөриләр, кешеләр бар. Андый мәдрәсә асырга Түбән Кыйга авылында тырыштыралар. Анда урыны да бар асырга, но пока әле бу эш эшләнеп бетелмәгән.